Assalamu alaikum muhterem milletteshler. Siz Tatarstan Яңа Гасыр каналын карыйсыз. Эфирда татарлар тапшыруы, студияда Илдар Кыямов. Студиябезнең бүгенге кунагы легендар җитәкче һәм галим Фатих Сәүбән улы Сибгатуллин. Россия һәм Татарстанның күренекле дәүләт сәясәт эшлеклесе Фатих Сәүбән улы Сибгатуллин 1950 елның 1 маенда хәзерге Арча районының Апаз авылында дөньяга килгән. 1973 елда Казан ветеринария институтын тәмамлый. Саратов югары партия мәктәбендә һәм Казан дәүләт финанс-икътисад институтында да укып чыга. 1966 елда үз туган ягында Ватан совхозында эшли башлый. 1976-80 елларда Балтач районының Правда колхозында председатель эшен алып бара. Төрле районнарда җитәкче вазифалар били. 1990-95 елларда Татарстан Республикасының авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры. 1996 елдан Нурлат районы һәм Нурлат шәһәренең хакимият башлыгы. 2007 елда Дәүләт Думасының 5-нче чакырылышында депутат итеп сайлана. 6-7-нче чакырылышта да депутат булып тора. Россия Федерациясының атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре, халыклар дуслыгы, мактау, 4-нче дәрәҗә ватан алдындагы казанышлар өчен орденнары, күп санлы медальләр иясе. Россия Федерациясының Язучылар берлеге әгъзасы, 40-тан артык публицистик, фәнни, тарихи хезмәтләр авторы, ветеринария фәннәре докторы, Европа-Азия халыкара академиясының хакыйкый әгъзасы, 2 тапкыр Россиянең ел кешесе титулына ия булган шәхес. Фатих Сәүбәнович, хәерле көн. Hayırlı gün. Фатих abi, менә сезнең соңгы вакытларда без тарихчы галим буларак күбрәк күрә башладык. Бу турыда китапларыгыз турында фикерләр ишетелә. Тарихи тема белән кызыксынып китүгә ничек башланды? Гомумән, менә ул кешенең ничек дип әйтим инде. Менә без бик бәхетле чорда яшәгәнбез икән дип уйлыйм мин хәзер. Имит инде гади крестьян семьясыннан әтигә уку ләкмәгән сугыш башланганда, значит, инде 14 яшеннән тракторга утыртканда да шулай әйтер бул участковый механик булып эшләде инде аннары, значит, аматеиста, аннары, значит, булай механик булып тракторда эшләде. И әйтәсем килә минем, менә безнең мәктәп бик күп бирә иде. Менә бүген хәзер татар телен күтәргә дибез. Мин монда беренче бурыч итеп куям, татар телен күтәрү өчен иң беренче кирәк укытучы. Укытучысыз булмый. Менә минем укытучыларым шундый бик көчле булдылар. Мин 8 еллык мәктәпне безнең авылда бетердем дә, шуннан 9-нчы класска оештырдылар Шушмабаш дигән авылда, бездән 8 километрлы, 15 авылдан шушында 8 еллык базасында ясадылар беренче шушы 9-10 класслар. Безнең мәктәп директоры Абдулнур Гафарови дигән кеше, Торныз Мактаб булсын, бу укытучыларны җыйганда мине чакыралар шушы нигә инде. Теге укытучылар җыелган учительский дип мәктәбез бит инде. Шунда бу әйтә, менә ди әтисен ди мин ди сугыш башланган елда 6-нчы класста укыттым Сәүбәнне ди. Әгәр дә бу әтисен ашаса, моннан кеше чыгар ди. Әйдә без моны комсомол секретарь итеп куйык ди. Менә шулай итеп башланып китте минем комсомол секретаре эше. Менә шушында 9-нчы класста мәктәпнең. И аннары бит инде укытучыга нинди отношение, нинди караш укучы тарафыннан мөнәсәбәт шушыннан килә бит инде өлгөреш тә. Әлбәттә. Бу укыттадыр безгә тарих һәм җәмгыять белән. Мин моны су кебек иштем инде. Яңадан тәргиш булды инде ул аңлансыз, значит, күп сөйләнгән бар. Казанда бер миннән көлделәр дә татарча сөйләшкән өчен. Теге татар булган өчен трамвайда инде. Шуннан соң мин эзли башладым тамырларыбызны. Минем беренче, значит, шушы китапларым, хәзергеләре дә 9 китап минем татарлар турында. Минем, значит, Абдулнур Гафаровидан башланды, значит, менә шушы тарих белән кызыксыну. Эзләү. Әдәбият башланды, значит, Сәйфетдинов Разия Ситтиков дигән апа укытты безне. Бу үзе 20-нче елларда инде дөресен әйткәндә учительский институтлар битергән апайы, ул вакытта тыелган булган бу Гаязис Хакиларның дәрдмәтләрен дә укытты бу. Аннары бу безнең башлангычта өйрәнгән, значит, ниләрне, шигырьләрне һәм башкаларны да, значит, Тукайларны да, аннары, значит, теге 8-нчедә укыган Муса Җәлилләрне дә яңа баштан өйрәтеп ятлатты. Теләсәгез любой шигырьне сөйләп күрсәтә алам, матур иттереп, значит, балалардан тотынып, менә шушылар истә калган. Хәзер дә, значит, сөйлим мин аны, бик асат кына. Эй сабыйлар, эшләгесез иң мөкатдәс нәрсә эш. Эш агачы һәр вакыт бик юмарт китерер җимеш. Яшьлегеңдә күп тырышсаң, эшкә бирсәң чын күңел, каршыларсың картлыгыңны, бик тыныч һәм бик җиңел. Subhanallah. Шуннан да бик сөенечле хәл булды әле бу, Фатих Сәүбәнович. Менә сезнең гарәпчә белгәнегезне беләбез.
укыйсыз, сез хаҗи кеше, кабул булсын. Ә менә нинди чыганакларга таянасыз? Архив чыганаклары ул авторитетлы авторлармы дигәндәй. Ничек? Менә башта инде табып булмыйдыр. Аннары, значит, ул дөресен әйткән вакытта издәнә торгач, значит, чыга башлады. Аннан соң, значит, инде менә бу депутатта булгач, монда инде уже архивтан бирәләр. Аннан соң, значит, мин сөйләшкәләгәнем булды. Менә шушы Казан ханлыгы мәсьәләсендә дә нишләп, значит, шушылай иттереп, значит, монда Казан ханлыгы, значит, безнең теге мәхрүм көннәргә калган дигән әйберләр турында да эзләндем бит инде мин. Нәрсә генә дип әйтсәк тә, теге мин хәтер көннәренә каршы түгел. Әмма ләкин, значит, мин үзебезнең алай, значит, җиңелүебезнең сәбәбен дә эзләп таптым. Казан ханлыгының. Шәкүр Карак ат белән иң беренче Конституция дигән китап ләкте кулга. Шәкүр Карак ат белән Сверский утравыннан 35 минутта килеп җитә торган Казан Кремленә. Боз өстеннән чана белән яхшат белә. Шушында хан булып утыр, шушында ятсыннар, значит, крепость тиминде, военный база Иван Грозный дип, ничек булган, фәлән дигән, значит, нишләгәннәр булар дип уйлап йөридем. Оказывается, аны уже 1551 елда ул Мәскәү җирләре булган. Волганың уртасыннан безнең Казан ханлыгын Иван Грозный кушканда монда, анда әллә сугыш та булмаган. Моны мине дөрес аңласыннар. Монда безнең 8дән 1 өлешегенә калган булган Казан ханлыгы. Тауяга дип сөйләшәбез бит инде. Менә теге Каманың теге ягы инде бу Сөембикәнең әтисенең җирләре, Ногаярдас җирләре. Алексеевскийда, Чистайда, Чалдысыда. Бу ягы Тауягы булган безнең границабыз Казан ханлыгының ул булган Сурай елгасына хәтле. 400 километр. Горький өлкәсе. Шул якны бит Мәскәүгә биргән булганнар. Монда алар үз yerində сүп яткан икән аны. Без башта. Шуңа күрә нигә аннары бик күп значит инде Урҗмахта булсын, Мәхмүт Абыгәрий белән бик якын сөйми. Ул миңа үзенең васиятында әйтте. Татар еврей дигән китапларны бик шатты да бу. Инде безне еврейлар белән дуслаштырдың ди Фатих ди. Менә хәзер минем ди сиңа васият, син татарларны берләштер. Яннары бу миңа сөйләде, беренче архивка, военный архивка кергән бердән-бер татар ул. Россиянең, значит, Советлар Союзының шушы военный стратегиясын эшләгән кеше бит инде ул. Гыйлем, значит, анда галим буларак. Менә мин бер кирдем дә, иң беренче шуны карадым, укыдым диде бу. Безнең анда 35-37% передовой, значит, бу Казанны алганда, штурмлаганда, анда булганнар инде безнең братлар татарлар. Фатих абый, менә ислам дине тәңречилектән барлыкка килә дип раслыйсыз. Менә шуның бераз аңлатып үтигәл. Монда аңлатып үтәргә бик асат кына инде ул. Аны теге хәзерге теге Болгар академиясенә дә, Болгардагы 922 елга да анда теге кемнәр беләдер сатулашып таскалашасым килми. Әмма бит бүгенге көндә биләрдә бу значит Ибн Фатлан килгәндә язылган, сез ул якларны яхшы беләсез, мин 11 ел шунда эшләдем бит инде. Күлбай Марасада куналар булар. Шуннан соң значит Әнвәр Хайри китабында язылган, мин ул китапларны саклыйм. Булар 7 километр диелгән биләргә төшкәннәрдә, икенче көн иртә белән шушында мәчеттә 2 рәкъәт намаз укыганнар да Аллаһ Акбар дип значит чыгып, менә шушы значит анда инде безнең как будто бы теге гарәпчә значит дин тәртипләре кабул ителгән кебек булган инде. Әмма ләкин бер дә үзгәрмәгән. Безнең аңга кадәр значит инде кимендә 150 ел 922 елга кадәр булган һәм мәчеттә бар бит. Менә кичә генә сезнең раслыйлар шул, алар килгән. Раслыйлар түгел, булган дигән фикер бар. 150 ел элек булган дим бит. Мөхәммәд пәйгамбәр бит 700 елдан значит 922 кадәр значит булмыш калмый бит инде. Димәк, бу рәсми рәвештә кабул итү генә. Бу менә теге ничек дип әйтегән, бер ил белән бер ил менә хәзер дипломатик отношениялар ясыйлар бит. Бу шуның кебек әйбер булган. Әмма тегеләр үзләренең ышандырганнарын крепость салырга дигән акчаларны бирмәгәннәр. Менә хикмәт, шул килеш безнең ул калган. Тәңречелек дип, значит, әйтәм мин аны, тәңречелек бу беренче чыккан бер Аллалык, күк Алласы Тәңре. Минем әби әйтәдер, авыр вакытта, Тәңрем дидер, Ходаем диләр инде. Шушындагы бу теге тормыш көнкүреш, значит, теге яшәеш, шушы ниләр, кагыйдәләр шуннан күчкән бит инде. Хатын-кызны олылау да, хөрмәтләү дә, балаларга булган мөнәсәбәттә, значит, аннар теге шушук имущество дип әйтәбез инде, значит, мөлкәткә дә, значит, аннан соң, значит, бу теге ниләр мәсьәләсендә дә инде, никах мәсьәләсендә дә бездә бит сатып алу дигән әйбер юк тегеләрдәге шикелле.
Шуңа күрә безнең үзебезнекене инде мин әйтәсем килә, менә шушы борынгы үзебезнең ата-бабадан калган шушы йолаларны матур иттереп саклап барырга кирәк дигән фикердә мин. Яңа проектларыгызның берсе Фатиха абый, менә ул да булса экологик маршрут проекты. Менә шуны сөйләп алыйк әле. Моннан нәрсәләр керә? Беренче, менә бу китапта ул язылган. Мин башлап җибәрдем бу китапны, значит, инде Владимир Владимирович Путинны мактап. Менә беренче тарихта, Россия тарихында, Советлар Союзы тарихында экологияга игътибар иткән кеше, значит, Путин. Шушы бу менә минем беренче китап. Россиядә бүтән китап юк әле мондый. Закон чыгаруда, значит, мин инде экология буенча теге турыдан-туры катнашкан кеше. Менә монда бар, значит, 122 биттә ул атала органический продукция дип. Органик. Мин аны инде йөртәм яңадан татарча хәләл була ул дип. Безнең монда инде бик теге аяныч дип әйтәсем килми, ул нефт тоже безнең байлыгы инде. Мин аны геләйттем инде теге безнең Юго-Востокның бәхетенә булган бу теге нефттә дип инде. Әмма менә ул зонада теге нефтьский важность булып, сероводородлы значит нефттә була әйткәндә, анда органик продукция үстереп булмый. Аннан соң улы трасса, әйтик менә МСМ дибез, КамАЗ юлы инде. 5 километр уң ягында да, 5 километр сул ягында да монда значит органик продукция үстереп булмый. Мин инде уйладым да, кая соң алай булгач безнең татар йөзен күрсәтә торган маршрутыбыз, кая безнең күрсәтер әйберебез, юкмыни безнең бер нәрсә бездә дип, мин шушыларны уйлана торгач, яздым да кердем Рөстәм Нургалиевичкә. Саба районыннан тутаныйк дип. Саба районы значит бик матур значит моның шәһәр, райцентры значит агачтан ялт иткән чипчиста, шуннан соң значит рядом Урман хуҗалыгы значит центры. Кызыклы гына тарихы да бар. Әйе, Урман хуҗалыгы центры значит монда бердән-бер Россиядә селекционный семеновский центр дибез. Теплицалар, мазарлар белән, булар да дендрарийлар да, булардан инде генә значит анда теге көндәлек кулланыла торган савыт-сабадан тотынып значит агач әйберләр ясамыйлар, матур итеп, яхшы иттереп, мондан инде генә урман чәйләре юк кем әйтмешли значит урман җимешләре менә шулай иттереп карый башласаң, значит монда ясарга значит история леса Татарстана. Мин Урман хуҗалыгы министрлыгында шунда урнаштырырым. Менә монда бөтенесен эшләп була. Әйе, бу җирдә. Әйе, бөтен кеше күрсәтеп тә була. Аннан соң значит менә шушы значит урманчылар бар значит безнең теге тарихтагы. Нургалиев инде Самасабый дип әйтик инде шундагы кеше анда ни. Менә узган ел ачты Гулеевка ниде памятник Аксубайда. Менә олы кеше значит бик күп эшләгән кеше хәзерге вакытта Әбүзәр Гаянов, Баргаянов министрда булып эшләгән кеше. Ник менә шушыларның тегендә бер аллисе булмаска тиеш. Менә шушы башлап китәбез значит Лена Кокушкиндан, ансада безнеке дип Рөстәм Нургалиевич, аннар теләшегә куябыз татаратлары. Татаратлары значит безнең бүген чабарга да ярамый, нәрсә генә дисәк тә законлаштырсак та йөк тартырга да ярамый, кичкенәләр. Булар элек татарның ни булган, җылкысы булган. Үстергәннәр именно значит шушы иткә. Әгәр дә яр астында булса, ат йөк тартса, аның ите каты була казыга да. Менә бу значит бик файдалы ит. Менә мин монга хәзер үземдә шандым, марафонистлар мактап бетерә алмыйлар, ат ите ташыйм нигә? Мәскәүгә. Менә безнең бабайлар шуңа күрә таза булган. Таза булган, әйе. 70 яшьтә балалар туган әле. Әйе. Менә шуннан соң значит урман ашагына чыгабыз да Күкмара. Күкмарада значит савыт саба. Казандыр, табадыр, мазардыр, бердән-бер бит инде ул әйбит күрсәтергә. Килгән кешегә сатып талып китәргә. Шуннан соң Күкмарада значит мех фабрикасы, тарихы да бар, ни да бар, бөтен нәрсәсе бар. Шуннан соң значит итек фабрикасы, чиккәне дә бар, буяганы да бар. Шуннан соң значит булар иң күп значит сөт сава торган район. Минем үземә дә шушы Балташка таба юл өстендә. Буларның значит Урал колхозы дип әйтәбез элекчә инде, Ылыяс. Шуннан соң Вахит колхозы дип әйтәбез знаменитый. Менә шушында әле буларда яңадан сакланып калган Бурайда Пушкин заманыннан. Шуннан чыктым исә рядом гына Борбаш, Балташ. Җәлил хәзрәт бик әзерләнә инде анда бөтенесен күрсәтергә дә һәм башкасына. Шуннан киттек Балташка Каракүл. Каракүлгә менә беренче көн Каракүлгә барып кунабыз кичкә. И шунда значит ни кыш көне лыжный база. Бик яхшы тау шуарга. Бөтенесе дә монда килә алмый бит инде. Менә Вишневый полянада кебек. Әйе. Нурлатта. Әйе, менә рәхәтләр менә шунда кеше ял итә торган. Шуннан соң музей Балташта. Монда музейга значит бик күп экспонат ниде? Чепия музейында. Ул халыклар дусы музее. Анда халыклар дусларын калдырабыз.
Мында саф татарныкын гына Мортазабай йорты бар, значит, ниде? Балтачта, шушында, значит, күчерәбез. Шуннан соң китәбез Карадуганга, Карадуганны Сибир тракты музейы. Бу бердән-бер, значит, музей. Рәсәйдә һәм Карадуганнан әз генә күтәрелгәч тә, элекеге, значит, иске юл инде Оренбург тракты. Бу Екатерин әби заманыннан, значит, патша, әби патша заманыннан, значит, салынып калган, шушындагы таш шулки сакланган 1 километр, 2 километр юл. Бүтән бер җирдә дә юк Рәсәйдә. Шуннан 4 километр китәбез, значит, шушма буйлап югарыга таба. Монда Хасан Шайх дигән авыл, бу Марат Көтүчтәр авылы, минем әни авылы. Монда, значит, Шыпта музей ясарга. Орысча Рогожа дип атала. Аны инде, значит, теге кап дип тәйртәләр. Шуннан 4 километрда безнең авыл. Безнең авыл инде Апас, базарлы авыл элекедән, тегүчеләр авылы бу, тирә-якта. Менә шулай итеп, шуннан киттек, значит, әгәр дә, значит, кызыксыналар икән, значит, нигә мәрҗәнигә таш кишүгә, я булмаса, значит, анда сулга таба бурылсаң, значит, кинәр арча юлы белән инде ул чыгып, бездән Кырлайга. Кырлайны яхшы иттереп ясарга настоящий итеп, мин аны инде теге уен кирке белән сөйләшәм, Америка Рокфеллерларын кабул итә торган булырга тиеш ул безнең Тукай бердән-бер. Вот, Исәгъди абыйны менә мондый нараттан салырга, пятистенны итеп, түбәсен калайдан ябарга. Берәү дә әйтмәшәк ул заманда, мондый, значит, ий булмаган дип әйтеп. Шуннан соң китәбез Арчага. Арчада милли аяк киемнәр фабрикасы, аның кешеләре исән, фабрикасы булмаса да аны юкта, значит, авылларында, тирә-якларында эшлиләр. Менә шушыны күрсәтергә, яннары Арчада бик көчле педучилище. Менә, значит, булай бер хәл итеп бетмәгән, менә татар теле укытучылары кирәк дисәк, әзерләргә кирәк шунда. Ул шунда иде дә бит инде. Институт итеп, милли университет шунда эшләп була. Бусын инде әйтеп бетергә куркам пока. Мине телевизор караучылар дөрес аңласыннар. Менә моны Аллаһ Тәгалә үзе кушкан шунда булырга тиеш дип. Мәрҗәни шуннан, Курсави шуннан, Күлтәси шуннан, Тукай шуннан, Мөхәммәд абыйлар Бәширов. Хәзер, Гомәр Бәширов шуннан, Гариф Ахунов шуннан, Сиват Хаким шуннан, Мөхәммәд абый Заншбат шуннан. Шуннан соң менә бүген бигәйбәт кенә эшләп килгән Наил Касимов. Менә җырларын ниләрен тыңлыйбыз, значит, чәп шигырьләр яза. Менә бу инде әйтергә кирәк, значит, менә сиңа менә дигән әзер уку әсбабы дип. Шушыннан, значит, киттек, значит, Мәңгәргә. Әтнә, значит, анда Әтнәнең үзе хәзер шәһәр менә дигән. Шуннан соң Әтнәдән соң бик яхшы ике татар авылы Бәрәскә белән Бәрәзә. Шуннан чыгабыз, значит, Дубиязагына таба янына чыкканда Солаваш дигән авыл. Солаваш дигән авылда менә, значит, монда минем китапның башында язылган бит инде Хәсән Гатагаваши туган, шушында мулла булган. Шушы авыл, значит, имам хатибы булган җиреннән моны 2 мәртәбә Уфага сайлаганнар. Мөфти итеп. Шушының улы Султан Габаши беренче, значит, татар композиторы. Опера Сания операсын иң югары, значит, искусство дип атала бит инде безнең опера. 1924 елда Сания операсын язган. Менә шушы яктан килеп, шуннан, значит, без монда Казанга, значит, только татар авыллары аша гына килеп керә алабыз. Менә бу, значит, шушындый маршрут. Һәм монда әйтеп була эко татар дигәндә, саф татар, экологический, значит, бу, значит, безнең митин ни дип әйтәбез, значит, национальный проект дип. Мин моны саныйм, менә шушы милли проект бу безнең. Аннан соң шушы, значит, ипи үстерәбезме, терлек үстерәбезме, значит, башкасын экологический чистый продукция дип сөйләшәбез. Менә ул лала, значит, шушы беренче сыйратта шушы зонада. Моның буенча бүгенге көндә, значит, бердән-бер, значит, Россия буенча ныгытып, значит, әйтеп кушып эшләгән, без аның поручениесе белән эшлибез кафедрада, фәндә Миниханов. Бүтән губернаторлар пока ул турыда бик уйламыйлар. Бу әйтә менә балаларга ашауны оештырабыз башлангычларда. Монда бер нинди дә проблема юк безнең. Ну нәрсә шатабыз бит дип. Менә шушы нәрсә шатабызга инде без хәзер язып, мин анда инде керттем шушында рекомендациялар безнең шартларда синтетик ашлама кертмичә, гербицид кертмичә нәрсәләр үстереп була. Борчакта 30%-тан артык белок. Шуннан соң нәрсә үстереп була? Карабыдай. Без карабыдай белән Татарстан гермит иттек бөтен западка да заманында. Шуннан соң нәрсә үстереп була? Солы. Солыга берәү дә ашлама кертми, гербицид тә кертми. Әйтик менә шушы атны, значит, гербицид кертмиләр инде анда, значит, ул кидрә, нигә люцернага дип әйтәм инде. Ашлама кертмичә үстергән люцерны, значит, атка ашатып, сулы ашатасың икән, менә сиңа инде бу органик та була, хәләл була.
настоящий. Монда бер төрле беркем бер сүз әйтә алмый. Инде безгә бу әйбергә игътибар итә башларга үзебезгә дә вакыт. Бу бик кызыклы проект, Фатих Сөйбәнович. Минем менә яңадан тарихка кайтып бер сорыйсым килә. Сез инде галим буларак, тәҗрибәле җитәкче буларак, хәзер бит авыл тарихларын шактый күп яза башладылар. Менә монда нинди ирек киңәшләрегез бар? Нәрсәләр тәкъдим итәргә мөмкин? Галимнәргә, язучыларга? Монда галимнәргә, язучыларга беренче чиратта иң беренче институт, тарихи институтына, значит, без игътибарын киттек. Менә тарих институтын, значит, сырбур ясап, значит, моны Академия науктан китәргә мәҗбүр иттеләр. Безнең бит Академия наукыбызда төзелгән, значит, Мансур Хасанович бит аны гуманитарий итеп төзегән иде. Яннары милли дигән әйбер. Милли дигән әйбер. Менә хәзер инде, значит, яңа кеше институтта, тарих институтында булар, значит, инде монда зиратларында обследовать иттеләр, ниләрендә обследовать иттеләр, буларны тыңларга кирәк. Монда, значит, мин инде теге телевизордан, значит, ничектер кешене гаепләп нәрсәдер әйтәсем килми. Безнең дөресен әйткәндә, Болгар тарихыбызда бик дөрес түгел. Анда бер вакытта да дәүләт центры булмаган, су буенда була алмаган ул. Ул биләрдә булгандыр. Биләрдә булган. Анда менә шулай әйттереп, анда бит инде нәрсәсен яшереп торга, Рафаэль Зубасовны китермәделәр бит инде. Институт директоры. Менә хәзер аның урында инде Салихов, значит, ансы тоже бик белемле яшь кеше, академик. Менә, значит, шушылай иттереп, безгә бу, значит, балаларга тәрбия биргән вакытта миллилекне кертергә кирәк. Менә улай бер юк бит, безнең тәрбия дигән әйбер юк. Менә аннан соң, значит, бик озак тормады инде ул, значит, вафат булды. Мин бик хөрмәт итәдер Мирза Исмагыйлович Махмутовны. Вот Махмутов белән сөйләшәбез. Мен әйтәм, Мирза Исмагыйлович, менә инде һаман да сөйләшәбез, значит, теге 4-5-кә укырга, оценкада дип әйтәбез, значит, отличник дип әйтәбез, значит, менә хәзерге вакытта сез нәрсәгә игътибар итәрегез? Бу мин әйтте. Балалар бик слабый китте, иң беренче физический воспитаниегә диде. Физический тәрбия. Так. Укыту тәрбиясенә. Сәламәттән дә сәламәт акыл. Шуннан соң, значит, икенчесе, значит, духовностька диде. Менә духовность дигән әйберләрне оныттык ич. Менә булды, мин Тимошевич белән сөйләшү. Менә аны нәрсә инде, значит, дөресен әйтергә кирәк. Рәхмәт, бу теге 3 төрле телдә мәктәпне ачтырды. Тырышып йөреп. Но бит монда укытучыбыз юк. Безне укыткан Разия апалар юк бит. Менә бит. Шулай булмаса булмый бит. Тәрбия бирергә укытучы кирәк иң беренче. Һәр җирдә шулай. 30 ел әзерләмәдек бит укытучы. Менә без башлаган темабызга кайтып төштек, Фатих Сөйбәнович. Менә шуннан башлаган идек. Яңадан менә шуңа кайтып төштек. Димәк, мәсьәләләр әле шактый күп. Аларны һәрберсен эшләргә кирәк. Ә менә сезнең чыгарган китапларыгыз, эшләгән хезмәтләрегез шул елда минем уйлавымча теге нигез ташы булып ята ала. Сезгә бу хезмәтләрегез өчен зур рәхмәт. Иҗади уңышлар, ныклы сәламәтлек телибез. Рәхмәт. Үзегезгә. Хөрмәтле тамашачылар, студиябездә кунакта күренекле җитәкче һәм галим Фатих Сөйбән улы Сибгатуллин булды. Тапшыруыбыз тәмам. Бергә булыйк, бердәм булыйк.